Телевидение дөньясында нинди кызыклы вакыйгалар бар, яңалыклар ничек әзерләнә? Татарстан дәүләт телерадио компаниясе республика күрмәүчеләре һәм начар күрүчеләре өчен махсус китапханәсе уртак проектны экскурсияләр циклын дәвам итә. Бу юлы безнең компаниягә мәктәп укучылары килде. Бу балалар телевидение студиясында беренче тапкыр экскурсия бүләкләр турында сөйләүдән башланды. Арфинең бронзасына образы ул иҗатта үз материалы өчен яңа фикерләр эзли. Мы стоим у стенда, на котором установлены в нише две высшие телевизионные награды. Они называются ТЭФИ «Регион». Если спортсмен мечтает получить олимпийскую медаль, то каждый работник телевидения мечтает получить статуэтку ТЭФИ. Я сейчас каждому из вас дам к ней прикоснуться. Телевидение тарихы белән кызыксынган балалар видеотекада булды. Анда зур кассеталардан алып заманча кечкенә флешкаларга кадәр мәгълүмат итүчеләрнең ничек үзгәрүен белделәр. Оператор Владимир Юрков нинди камералар була, квадрокоптер нәрсә ул һәм тере сурәтне ничек төшерергә кирәклеге турында сөйләде. Балалар җиһазлар белән танышты. Аларны эштә дә сынап карады. А здесь что? Вот туда оператор смотрит, что ему нужно снять. Это видоискатель называется. Укучылар монтаж, радиостудия һәм гример бүлмәләрендә дә булды. Телевидение студиясын карадылар. Анда декорацияләр, телесофтвер белән таныштылар. Үзләрен алып баручы буларак сынап карадылар. Ну, живая реакция мне больше показалось, что была, когда... Бүтін ішке кухняны күрделәр. Балаларга төрле камералар, төшерү җиһазларын күрсәткәндә тере реакция булды. Кызларга ничек макияж ясаулары, барысына да камералар кызыклы иде. Татарстан дәүләт телерадио компаниясе күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен республика китапханәсенең уртак проекты сентябрьдә башланды. Беренче экскурсиягә өлкәннәр бу юлы балалар килде. Телевидение, радио белән танышу даими булачак. Фанис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Иван Худяков, Давир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.